Xayrli kеш, укытучылар көне якынлаша. Традиция буенча без ел дәвамында уңышка ирешкән мөгаллимнәрне, мәктәп директорларын чакырып, тагын бер кат мәгариф турында сөйләшербез. Сораулар шунында күп. Укытучылар ник җитми? Татарча белем алырлык укучылар бүгенге көндә алар күпме? Һәм мәктәп программасын кыскарту реаль әйберме? Бу сорауны без шунында укытучыларга, безнең мәгариф бүлеге экспертларына биреп карыйк. Әйдәгез сөйләшик әле, шуннан да безне борчыган реаль сорауларга җавап эзләү яссылыгында. Иң беренче чиратта сезне котлыйсыбыз килә һөнәри бәйрәмегез белән укытучылар көне якынлаша. Шуннан да сез бик саваплы, изге эш башкарасыз. Шуңа күрә сезнең алда беренче чиратта баш иябез. Әтияне буларак та, гомумән кеше буларак та. Рәхмәт сезгә. Менә шулай рәхмәт әйтеп, проблемалар турында сөйләшик әле. Яңа уку елын мәктәпләр укытучылар кытлыгы белән башлап җибәрде. Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте мәгълүматларына караганда, республикага 2000гә якын педагог җитми. Менә бу проблема сезнең мәктәпләрдә дә бармы? Ничегрәк хәл итәсез? Мәктәп директорынан башлыйк, Рамил әфәнде. Бармы андый кытлык? Елмаюыннан сизәм нидер монда җавап та ята. Бүгін қонақта журналистлар болған, инақ шул сұрауны берділер. Біздің гимназияда андай мәселе жоқ. Шуңа күрә әйтәм бит, уңышлар турында сөйләшергә кирәк. Ничек хәл итә алдыгыз, нәрсә хисабына яшь белгечләрне китерә алдыгыз үзегезнең мәктәпкә? Безнең гомумән менә традицион рәвештә 1 сентябрьдә уку елы башланганда бер тапкырда соңгы хәтердә булган елларда дип әйтик, вакансия белән ачылган юк. Гимназияның, шуңа күрә уку юлын башлап җибәргән юк. Мәсәлән, ничек хәл итәбез? Әлбәттә, гимназияда укытучыларны, яшь белгечләрне җәлеп итә торган факторлар бар. Һәм бу үз эшен үти бара дип әйтик. Серләрне ачасыгыз килми. Серләрнең беренчесен ачарга була. Иң зур байлык яшерен түгел, ул безнең балалар, бөтен балалар да безнеке, алар бөтенесе дә тигез, әмма ләкин шуны әйтергә кирәк, потенциал зур. Ул балалар белән эшләргә рәхәт. Тәрбия ягы да. Тәрбия ягы, белемгә омтылыш, әти-әниләр ягыннан аңлау дип әйтик. Аннарысы инде гимназиядә тудырылган билгеле бер шартлар. Әлбәттә, алар укытучы халкын җәлеп итә, юк дип әйтә алмыйм. Аннан Луиза никадәр объектив булар бит безнең сорау, чөнки монда шунда да республиканың шәһәребезнең шуннан да алдынгы гел күз уңында булган мәктәп вәкилләрен җитәкчелеген чакырганбыз. Менә әйдәп укытучыларга биреп карыйк әле. Юк, менә Адымнар мәктәбендә ничегрәк? Аларда да шул җавап инде. Бездә барысы да. Кем патронажында икән үзең беләсең бит мәктәпнең. Юк, сер түгел. Безнең мәктәптән түгел, күп мәктәпләрдә укытучылар җитми. Нинди фәннәрдән күбрәк? Рус телен авыррак табарга, хәтта бу менә бу ширектә уже яптык без ул мәсьәләне. Таптык укытучыларны. Таптык шәкилдер. Математикалар, математик укытучысы кирәк. Әгәр дә кемнең теләге бар. Әле сезнең тагын да эшегез катлаулана, чөнки сезгә татар теле укытучылар кирәк. Шул география, шул биология, да башка фәннәр. Әле аңа өстәп инглиз телендә белем бирә алырлык укытучылар да кирәк. Алар арасында пока проблема юк әле. Укытучылар белән ничегрәк хәл? Пока хәл әйбәт. Чөнки менә әлбәттә мин укытучыларны, монда җыелган укытучыларны беренче чиратта котлыйм, әмма ләкин шуны әйтәсем килә, укытучы шундый халыгында улаймы? Ранодан берәрсе әйтмәс микән? Алар әлбәттә монда проблемаларын, үзләренең борчыган мәсьәләләрне күтәрмәскә дә мөмкин. Чөнки беләбез, укытучылар алар җәмгыятьтә. Шуңа күрә сезне чакырдык. Җәмгыятьтә бит алар иң тыңлый торган ничек дип әйтимне катлам, бөтен авыр эшне укытучылар башкара, шуңа күрә алар әле тыңлыйлар. Шуңа өстән Ранодан нәрсә әйтерләр, мәктәп директоры кайткач нәрсә әйтер, министрлыктан нәрсә әйтерләр. Әле бу тапшыруга килгәндә үк әйтеп җибәргәннәр дип әйтәсез киләдер әле. Инструкция үтәләр алар дип беләм мин аны, үзем дә гаилә һәм мәктәп журналында эшләгәнгә күрә. Ә менә нишләп бу әйтеп киттеләр, икенче гимназиядә кытлык юк дип. Әлбәттә юк, ул Казан уртасында, телевидениегә якын. Ул бит әле укытучы эшкә урнашкан шул якларында карый. Әлбәттә акча мәсьәләсе генә түгел. Аннары мин үзем икенче гимназияны тамамлаган кеше буларак, миңа калса, икенче гимназиядә укыдылар. Миңа калса, тамамладым дип үзем дип балалар белән бергә тәмамлап чыгардым дип.
Юк, шәхсән үзем дә укыдым. Беләсезме, мәктәптә әле ул укытучы килә, әле аны тотып тору да мөһим бит, әйме? Беренче елларда студентлар диплом алган, яңа гына диплом алган кешеләр дә килә, ләкин аларны тотып торырга кирәк. Һәм мин монда әйтәсем килә, акча гына түгел, балаларның шуклыгы гына түгел, аларның мәктәптән китүенә. Әйме, алар бит инде күп очракта китәләр, нитеп калмыйлар. Хәзер мин сезгә процентларда әйтәлмим аны. Монда беләсезме, безгә нәрсә кирәк? Миңа калса, остазлык кирәк. Менә укытучы үзе килә, әле аңгар мәктәптә остаз булырлык, киңәш бирерлек, аның өлкән буын вәкиле булырга тиеш дип саныйм. Ул әлбәттә укытучылар арасындагыдан гына түгел, башка профессиядә дә шул ук. Ләкин менә минем белүемчә, мәктәпләрдә менә шул укытучыга, педагогка остаз булырлык шәхесләребез безнең җитми. Шәхеслектән бигрәк ишеткәнем бар, кайбер мәктәпләрдә яшьләргә юл бирмәү безнең урынны алыр дигән курку хисабы белән эшләнә дигән андый очраклар белән була исемләп әйтеп сөйләшмик, ләкин мөрәҗәгать итүчеләр булдымы? Сезгә шәхсән журналист буларак. Шәхсән журналист буларак миңа булай мөрәҗәгать итүчеләр булмады. Ләкин ишеткән бар андый вакыйгалар. Бөтен өлкәдә дә бар инде, телевидениедә да бар. Телевидениедә юк андый әйберләр дип. Сездә ничегрәк хәлләр? Сез бит әле узган ел Татар бөтен Россия бәйгесендә беренче урынга чыктыгыз. Менә ниндидер караш, дәрәҗә арттымы менә бу бәйгедә катнашу белән? Әйе, әлбәттә, бәйгедән соң тормыш гомумән икенче тормышка үрелеп куйды. Ел дәвамында бүгенге көнгә кадәр бик күп чараларда катнашырга туры килде, төрле форумнарга, чит төбәкләргә, чит шәһәрләргә барырга да туры килде. Әлбәттә, игътибар да, ихтирам да артты дияргә кирәк. Миңа калса, инде бөтен журналист халкы да мине хәзер белеп бетерде инде. Төрле интервьюлар бирергә туры килде, гөлтеге уңышларны гына да сөйләмәгән чаклар булгандыр. Проблемаларга килгәндә, әлбәттә, бүгенге көндә укытучыларга кытлык проблемасы бар һәм зур. Һәм мин еш кына инде уйланып йөрим бу хакта. Чөнки яшь белгечләр уку йортларын бетереп, мәктәпләргә киләләр, алар анда озак тоткарламыйлар. Сәбәбе? Һәм инде менә моның сәбәбе хәзер мин тыңлап торам. Остазлык проблемасы дип кенә дә бу түгелдер инде, мөгаен, чөнки бүгенге көндә яшерен батырын түгел, укытучыга таләпләр бик зур. Безнең җилкәдә бик күп эш. Еш кына без бик күп иҗтимагый оешмаларның эшен башкарырга да хәтта мәҗбүр. Син җитәкчесе булсаң инде бигрәк тә. Бигрәк тә димәк, баланы төрле яктан еш кына уйлап куя, мин әйтәм, әтиянинең икесенә бер бала. Һәм әтиянидән дә ул кадәр таләп итмиләр. Сыйныфта 20 бала, без 20 баланың да барысы өчен җавап бирергә тиешбез. Еш кына шундый ачу килеп килгән чаклар була. Менә бу таләпләрне яшь белгеч килеп керде һәм сыйныф алса әле бигрәк тә төрле яктан димәк таләпләр, төгесен дә эшләргә, монсын да эшләргә, монсы өчен дә җавап бирәсең, төгесе өчен дә җавап бирәсең. Һәм еш кына әлбәттә алар югалып кала, чөнки әле моның өстенә димәк әтияниләр дә бар, укучылар гына түгел, әтияниләр дә төрле. Һәм менә шушы авырлыклар белән еш кына яшь белгечләр безнең димәк инде мәктәптән китәргә мәҗбүр булалар, чөнки хезмәт хакы ул кадәр укытучының хезмәт хакы булса иң югары дип әйтмәсен. Хезмәт хакы димәк шул акчаны каядыр башка җирдә җаваплылык азрак булган җирдә дә эшләргә мөмкин дигән фикер бар. Менә яшь белгечләрдән белмим ни кадәр ким дигәндә визуаль рәвештә бик яшь һәм стажы белән дә бәлки яшьтер, сорыйга әле мөрәҗәгать итегәле. Аның каравы быел ул бөтен Россия буенча иң яхшы укытучылар рәтендә шулай икенче урынга лаек булды. Ничә ел эшлисез? Минем инде менә 9-нчы елым китте. Бу нинди категорияга керә? Яшь укытучымы, урта стажлымы? Урта стажлы. Нинди ничә ел эшләгәннән соң яшь укытучы булганнан туктый мөгаллим? 3, 4 5 елдан. 5 елдан. Әйдә искә төшерүгә менә нәкъ шушы кирип киткән мәлләрне. Менә әле сөйләгән проблемаларга очраштыгызмы һәм коллективка шушы яшь белгеч буларак адаптация ничегрәк узды сезнең шәхси очракта? Уңышлы гимназиягә килеп кердем, чөнки бездә остазлык мәктәбе эшләп килә. Яшь укытучылар өчен һәм теләгән укытучылар өчен бездә атнага бер мәртәбә остазлар мәктәбе үтә. Менә мин инде беренче елны килгәндә йөри башлаган идем. Бүгенге көнгә кадәр мин әлеге остазлар мәктәбенә йөрим. Яшь белгечләргә анда бик тә ярдәм итәләр. Без төрле укыту алымнарын өйрәнәбез, атнага бер мәртәбә.
психолог белән очрашабыз. Шулай ук анда безгә шулай ук төрле тьюторлар, төрле белгечләр, методистлар чакырыла. Шулай ук моннан тыш инде. Шуннан соң без үзебез, мәсәлән, берәр укытучы бер төрле форумга бара икән, яки берәр бәйгедә катнаша икән, анда кайтканнан соң ул инде үзенең тәҗрибәсе белән һичшиксез бүлешергә тиеш була. Без башкалар беренче елларда мәктәптән китү уе килмәдеме? Шул җаваплылыктан куркып, хезмәт хакы анда бәлки шамагандыр. Психологлар эшләде ди бит безнең белән. Юк, андый уй килмәдеме башыгызга? Юк, булды, мин булдыра алмыйм дигән. Андый уйлар килгәләгән булды, ләкин бу җаваплылыктан куркудан түгел, үземне мин шундый бик 16 елда эшкә килдем, һәм 17 елдан соң мин менә тыныч елда бер генә ел эшләп калдым. Һәм шундый таякның авыр башы минем башка да төште. Шуннан соң инде сәгатьләр кыскара башлагач, башка бәлки һөнәр үзләштерү турында уйлана башладым, ләкин шуннан соң әле нишләп әле мин китәргә тиеш, мин үземнең гомремне татар теле укытуга багышлыйсым килеп университетка укырга килдем, моның өчен укыдым, тырыштым, нишләп әле мин моңа юл бирергә тиеш дип кире уйладым һәм калдым бер дә үкенмим. Сезнең мисал аңлашылды, бу әле конкрет мәктәп мисалы, бу бөтен мәктәпләргә җәелгән практика түгелме бу остазлык мәктәбе. Әйдәгез, проблемаларын һәм уңай якларын сөйләшүне рекламадан соң сөйләп дәвам итәрбез. Федераль үзәктән яңгыраган берничә тәкъдим бу атнада укытучыларны гомумән мәгъриф системасына катнашып булган һәрбер кешене беркадәр шаккаттырды, гаҗәпләндергәндер. Чөнки Россия президенты ярдәмчесе Владимир Мединский мәктәптә 11 сыйныф уку бушка киткән еллар, без 21 гасырда яшибез, тиздән заман үзе урта белем бирү вакытын киметәчәк дип белдерде. Сез хәбәрдардыр. Әйдәгез, беренче чиратта җитәкчеләргә юллыйк әлеге сорауны. Бу реаль әйберме һәм чыннан да заманы таләбе шуңа китерәме? Бу сорау бик катаулы һәм четерекле сорау дип әйтергә кирәк. Мәгариф системасы гомумән кешелек дөньясы күпме яши, мин шулай дип әйтер идем, балаларга белем бирү әти-әни тарафыннан, аннары соң остазлар тарафыннан шул кадәр яшәп киләдер. Һәм бүгенге көндә гомумән дөньяда, Россия күләмендә дип әйтик, дәүләтебез күләмендә формалашкан белем бирү системасы ул бит акыллы кешеләрдән уйлап табылган һәм бик күп меңләгән еллар тәҗрибәсен үзендә берләштергән, туплаган, бик үк килешеп бетмим бу фикерләр белән. Чөнки һәр бала яшь үзенчәлегеннән чыгып, баланың үсешенә, әгәр дә күз салсак тәрбиясенә, дөньяны ачышына, ягъни җәмгыятьтәге яшәешенә билгеле бер шыр кирәк. Һәм бу шыр менә шушы яшь дәвамында ачылып кына китәдер. Әгәр дә күз алдына китерик, 17-18 яшьтәге бүгенге көндәге чыгарыр сыйныф укучылары. Совет чоры белән чагыштырырга була шулай бит, балаларны әлбәттә чагыштырырга ярамый, һәр чорның үзенең сораулары, мәсьәләләре, әмма дә ләкин совет чорындагы балаларда ниндидер идеология, ниндидер тәртип, дисциплина, алар каршында торган ниндидер җаваплылык һәм ниндидер тегәлерәк булу сизелә. Хәзерге заман балалары, аларның рамкалары гомумән киңрәк, ягъни границалар бар дип әйтеп бетереп булмый. Һәм бу балаларны формалаштырып бетереп зур юлга бастырыр өчен мин хәтта күбрәк вакыт кирәк дип әйтәм. Менә без гомумән 4нче сыйныфны укымады. 9-да әле бәбиләр. Бәлки әтиәниләрем дә моңа җаваплылыгы бардыр. Мин шундыйрак фикердә. Эшләми ахыр, мин кызылга басмакчы булып этләнәм монда. Бу темага кызылга басырга ярамый. Рамил әфәнде, фикерегезне дәвам итсәгез. Фикерне дәвам итсәк, сез каршы. Каршырак киләм, әйе. Менә мин дә әни буларак, миндә дә бу сүзләр ниндидер протест уятты. Тагын кая кыскартырга җыйнас ул программаны, булай да баш күтәрмичә укыйлар дигән сүзләр килә. Сез килешмәдегез, Мөршидә ханым? Мин килешмәдем. Мин Мединскийның кайбер фикере белән бик килешәм. Әмма бу фикере белән? Бу фикере белән дә килешәм. Мин директор белән килешмим бу очракта. Ул әйтә, гасырлардан бирле килгән акыллы кешеләр уйлап тапкан дип. Әмма ләкин практика шуны күрсәтә, кайбер менә бөтенегез беләсез монда педагоглар. Мәктәп ул ничектер реформалар майданчыгына әйләнеп калды түгелме соң? Әллә ниткән Петерсон, әллә нинди программалар белән укытучының башы ката, баланың башы ката. Без бит инде хәзер халык методикасынан үзебезнең милли тамырлардан
Кайым Насыйлар әйтеп калдырганнан да, Макаренкалар әйтеп калдырган юлдан күптән тайпылдык бит инде. Һәм мин шуны әйтәсем килә. Сез менә мин тырнак ясаучыга йөрим, ул КХТны бетергән, һәм ул тырнак ясый. Ә нәрсәгә безгә пицца ташучыга диплом, кызыл диплом бирергә кирәк соң? Мин аны шундый очраклар була, бәлкем мине җәмгыять дөрес аңламады. Бәлкем безгә әле 4нче класстан киметергә кирәктер. Һәм ул укуның бездә, ничек дип әйтим, тәме бетте. Bütün кешене укытырга, bütün кеше укый алмый, bütün кешегә дә югары белем алырга кирәкми дә. Һәм менә хәзер югары белем турында сүз бармы бит? Гомумән мәктәп программасыннан әйтәм. Шуңа 4нче класска кадәр, бәлкем кайберәүләр бөтенләй 4нче класска кадәр генә укысын. Чөнки укуның менә бала укуның кадерен белмәй. Менә без шундый чыга килдек. Әлбәттә, революцияга кадәр бөтен балалар да укымаган бит инде менә. Аннары рәхмәт Совет чорына Пушкиннарны укый башладык. Бу бит инде элитар белем. Белмим, Мөршидә ханым, бу сүзләрегез белән гомумән килешеп булмый, чөнки чыннан да без андый фикерләр белән таш күмер заманына күчәчәкбез. Без күчтек инде ул заманга. Таш заманына күчермәкче буласыз хәзер җәмгыятьне. Безнең менә Каюм Насыйрине әйттегез сез. Каюм Насыйрине ул чорда чордашлары бик каты сүккәннәр. Чөнки ул мәгариф системасына инновацияләр керткән. Мәрҗани, аның укучылары, алар бөтенесе дә татар халкының грамоталыгы һәм агарту өстендә эшләгәннәр. Ул вакыт теле белән әйтсәк, алар катлауландырган. Алар гомумән массаны белемгә китерү өстендә эшләгәннәр. Ә сез киресенчә, менә сез әни кеше, уйлап карагыз, сезне әниләр тыңлый. Һәр бала әни кеше өчен ул алтын, ул иң кадерле кеше. Иң акыллы бала. Сез әйтәсез, бу бала укырга тиеш түгел. Һәр бала да укырга тиеш. Укый торган бала, бөтенесе укырга тиеш. Укый торганы теләге булганы ул теләге кирәк. 8нче класста гына туар ул бала. Беркадәр Мөршидә апаның адвокаты буларак чыгыш ясыйм. Мин Мөршидә апаның тел төбендә ниндидер фикер сиздем. Бүгенге көндә системаның кайбер элементлары баланың белемен арттыруга түгел, башын чуалауга китерә дип әйтәсез. Мәктәптән тора, укытучыдан тора. Монда системаны сүгәргә кирәк түгел. Әгәр дә һәр кеше үз эше урынында тиешле дәрәҗәдә югары сыйфатта эшләсә, бернинде проблема тумаячак, абсолютно. Сез бит инде авыл җирлегендә эшлисез, гомумән авылда балалар калдымы? Башка елларга караганда быел балалар әзрәк. Әзрәк? Безнең балалар бакчасында 80гә якын бала тәрбияләнә. Бер төркемдә күпме? Бер төркемдә 20шәр бала. Менә без бүген сөйләдек, әти-әниләр белән эшләүе көннән-көн ничек дип әйтим дөрес итеп, авыррак, кыенлаша, әйме? Диалог. Диалог төзү хәзерге әти-әниләр белән ничегрәк? Җаваплылыкны чыннан да сезнең җилкәгә йөклиләрме? Дөрестән дә балалар белән эшләү ул бик җаваплы эш, ләкин шәһәрдән аермалы буларак безнең авыл җирлегендә, Аллага шөкер, әти-әниләр гади, игътибарлы, ихтирамлы әти-әниләр бездә, Аллага шөкер. Алар балалар бакчасы тормышы белән яшиләр. Балаларын һәр даим безнең белән элемтәдә торалар. Әлбәттә инде әти-әниләрнең балалар бакчасы белән элемтәдә торуы ике кеше өчен дә кулай. Беренчедән ул балалар өчен, балаларның горурлыклары әти-әниләр, һәм инде безнең белән элемтәдә тору, безгә һәрвакыт ярдәм итү, ул безнең дә нәтиҗәле эшебез. Ә менә авыл җирлеге өчен җавап бирүче буларак, бүгенге көндә авыл мәктәбе җиткереп бетерә аламы? Тиешле менә ата-аналар таләп иткән барлык мөмкинлекләрне. Чөнки мин беләм шундый очракларны авылдан, хәтта шәһәргә мәктәпкә йөртә балаларын. Авыл җирлегендә мәнфәгатьләрен, балаларның бәлки талантларын ашырлык мәнфәгатьләрен үтәрлекме мәктәп системасы? Алай безнең авылдан читкә китеп, түгәрәкләргә йөрткән әти-әниләрне әйтә алмыйм. Юктыр дип беләм. Чөнки без үзебездә балалар бакчасында түгәрәкләр ачтык. Анда теләп йөртәләр әти-әниләр, шулай ук мәдәният йорты белән элемтәдә торабыз. Анда безнең балалар, мәктәп балалары һәр вакыт түгәрәккә йөреп торалар. Укытучылар. Биргә сезне чакыруыбыз юкка түгел, чөнки сез менә гаилә һәм мәктәп журналы үткәргән бәйгедә катнашып, авыл укытучысы. Авыл укытучысы буларак иң яхшылар рәтеннән дип беләбез инде. Кайсы ягыз белән алдырдыгыз? Бәлки туган телдә, татар телебездә саф, чиста сөйләшү, сөйләм телем белән һәм балалар белән
уртак тел таба белү. Демәк, бүгенге көндә тагын бер проблема килеп чыга. Гореф-гадәтләрне үтемле итеп балаларга җиткерә дип ишеттем. Сезнең мин ачык дәрестә булмадым, әмма ләкин шуны ишеттем. Менә балаларга кыяфәте белән үк бит инде ул үрнәк. Кайсыдыр безнең Россия мәгариф министры әйттеме соң, ни дип, татар теле укытучылары һәм әдәбият укытучылары милли киемнәрдән йөрергә тиеш. Татар икән татарчадан, якут икән якут киеменнән. Ризамысыз шундый киемнәргә? Шундый фикер яңгырады бит. Менә карап торам, бик матур стюардесслар кебек безнең менә татар теле укытучылары матур итеп күрәсезме? Менә монда хәзер шундый да бер дилемма килеп чыга. Татар телендә яхшы сөйләшсәләр, татар матур кыяфәттән йөрсәләр, демәк, априори без аларга югары бәяләр бирәбез. Менә моның бит үзенең проблемасы да бар. Татар телен без хәзер шуннан да ниндидер инструментка түгел, тышкы кыяфәткә әйләндереп калдырдык. Татар теле ул инструмент буларак кына калырга тиеш, татар теленә без белемне алырга тиеш. Бүгенге көндә син татарча гына матур сөйләшә аласың икән, демәк, сиңа яхшы бәя бирәләр. Менә моңа караш бармы икән безнең татар гимназиясенең? Сорау кызык. Татар телен менә шундый формада булдыру, ул шулай ук минемчә дөрес үк фикер түгел. Без Россия дәүләтендә татарлар үз мәгариф системасын булдырган милләт булып саналабыз. Башка милләтләрдән аерма буларак әйтәм. Һәм үзебезнең китаплар линейкасын булдырган бүгенге көн турында сүз бармый. Әлбәттә, элекеге чырлардагы сүз бара, бәлки 100 ел элек, 200 ел элек дип әйтик. Һәм шуңа күрә дә бу телдә булдырылган система ул яшәргә тиеш. Һәм мин дөресен әйткәндә ниндидер зур проблемалар күрмим. Бүгенге көндә Татарстанда 2нче гимназиядан түгел, хайран мәктәпләр бар. Татар телендә эшчәнлек алып, балаларга физика, биология, химия татар телендә тапшыра торган. Тулы канлы. Монда тел шуннан да инструмент кына. Монда шуннан да тел синең шушы фәнне өйрәнүнең бер инструменты гына булып тора, шулай бит? Ул инструмент кына түгел, ул ана теле дип әйтик, әни теле дип әйтергә кирәк аны. Хәтта ана теле генә түгел, әни телендә бала ачыла. Менә әнидән килгән тел, ул дөрестән дә баланы үстерә, уланы тәрбияли, уланы аша. Һәм шушы пунктка безгә ияреп дип әйтик инде, зур мәсьәләгә ияреп балалар өчен дөрестән дә алар үсә торган мөхитне тагын да көчлерәк ясарга кирәк. Ни дәрәҗәдә бүген укытучы, директор якланган микән хукук ягыннан? Педагоглар, әйме минем уйлавымча, мәктәп бусагасын атлап кергән педагог һәм менә 38-әр бала битендә, әйме классларда, сыйныфларда, шул төрле холыклы 38 бала кашына чыгып баскан педагог, ул уже герой. Мин аларны герой дип саныйм. Һәм ул инде укытучы килгән икән, мәктәп директоры теләсә нәрсә эшләтсен, ул укытучыны калдырырга тиеш. Әлбәттә инде ул укытучы, педагог дигән бөек исемгә лаеклы кеше булса, әйме? Мин алар алдында баш иям. Алар геройлар. Әмма менә миңа калса, укытучылар берсе дә алар якланмаган. Менә минем читтән күзәтүем буенча. Чөнки аларны менә бүген ул бусаганы атлап кирде, класска дәрес бирә. Төрле ситуация булырга мөмкин бит. Хәзер балалар да шундый шук, теләсә ничек телефоннан төшерә, укытучының менә бер хәрәкәтеннән дә гаип табырга мөмкин. Һәм менә шуны да социаль чиртәләрдә күпертеп, мәктәпкә тап төшә, укытучыга тап төшә, һәм әлбәттә монда теге укытучылар алар шундый солидарный халык, берсенә сүз әйтсәләр, аларның башкаларының да ачуы килә. Менә миндә ул качестволары, ул сыйфатлары бик ошый. Шуңа күрә нинди солидар, ләкин солидарлык җәмгыятьтә күренми, алар дәшми калалар. Менә аларны ничектер яклау, канун нигезендә ничектер якларга кирәк. Һәм укучыларыннан да, һәм әтияниләреннән, әле ул гына түгел, дәвәниләреннән дә. Рәхмәт сезгә бик зур. Килешәм, нишләп? Чөнки бала өчен әни дә авторитет, укытучы да авторитет булырга тиеш. Әгәр дә син бер якны сайлыйсың икән, дөрес түгел дип торам, но естественно мәктәп укытучыны поддержать итәргә тиеш иң беренчедән. Һәм аңлатырга тиеш әти-әниләргә менә бу сүзне, что өйдә ул 1-2 бала укыта. Анда дәрес әзерлиме нәрсәме? Укытучы алар кемдә 40, кемдә 20, кемдә 400. Кемдә 400, кемдә 4000. Рәхмәт сезгә бик зур. Уңайсыз сораулар рубрикасы шуның белән тәмам. Бәйрәм белән дип елмаеп тәмамлыйк та, шуның белән онытыйк. Әйе, бик зур рәхмәт. Шуннан да барлык укытучыларны бәйрәм белән котлап саубуллашабыз.